Бәйгенең сойлап алу турында барлыгы 65 бала катнашып, аларның 20се финалга узган иде. Әйтергә кирәк, һәр яклап та уңган булган кыз малайлар арасыннан жюри әгъзаларына иң дигәннәрен сойлап алу бик кыен булды. Әнә күзнән үткәреп сойланган финалистлар Мөслим гимназиясе сәхнәсен тотканда, аларга остазлары да, әти-әниләре дә көч-куәт биреп утырды. Милләтемнең киләчәге горурлыгы дигән бәйге, муниципаль бәйге, бу елны Мөслимдә беренче тапкыр үткәрелә. Ул безнең 6 яшьтән алып 8 яшькә кадәр балалар арасында. Балаларыбыз бик талантлы. Сойлап алу турында 65 бала катнашты. Шуның 20се бүген финалга үтте. Татар егете, татар кызы дигән әлеге бәйгедә төрле яшьтәге балалар катнаша. Без инде әлеге конкурсны карап, әлеге бәйгедә катнашучы балаларның сәләтләрен күрдек. Аларның чынлап та туган теленә, туган илебезне яратуларын күрдек. Бу конкурслар бик кирәк балаларга патриотик хисләр тәрбияләү өчен һәм үзебезнең татар милләтен үстерү өчен балаларда горурлык хисләре уятырга. Финалда барлыгы 19 бала катнашып, төрле номинацияларда җиңүче булдылар. Бәйгенең татар кызчыгы, татар малае 2021 титулына Лейсән балалар бакчасыннан Ралина Салихова белән Күбәләк балалар бакчасыннан Илдан Муллагалиев ия булды. Балалар татар малае, татар кызчыгы 2021 мәдәни чарасында Мөслимебез данын яклаячак. Финалга узган кыз малайларга Бердәм Россия сәяси партиясының Мөслим җирле бүлегеннән һәм авылдаш кибетеннән истәлекле бүләкләр тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.